Bunda koşanlar bir ordusu kitap gibi bizim Яшьяк Шабынча. Мы совместно с гостиничным комплексом «Нагай», мы, как татарское книжное издательство, сделали коллаборацию, и теперь здесь можно и вкусно покушать, и вкусно почитать. Шигырия, шуны яратучылар, рахмат килүгезгә, залны тутырып килгәнсез. Альберт Миннуллин, шагыйрьлек. Шигырьдә мин күптән язам. Гомер буе диярлек. Язганнарымны арбага бер йөк итеп диярлек. Син тагын китәсең. Син тагын китәсең. Инде ничәнче кабат? Тагын ялгыз калам инде син киткәнгә кабарып. Әнкәйләргә Алла ярдәм бирсен. Аларгадыр бүтән авырлык. Әнкәйләргә безнең йолдызларда кояштан һәйкәл салырлык. Бәйрәмидер шат мısın? Сүндерми ничек сакларга туган телнең шаккысын? Туган телебез бер сүнсә, ул кабаттан кабынмас. Ул чагында туган телдә сөйләшүче табылмас. Сөйләшеп калый. Ох уж эти взрослые, кто их разберет? Почему у взрослых все наоборот? Если я играю мотордак, а шулайда dünya motor. Neler gene desek de, dünya motor нишлесек de, yansak da, hep giysek. Enkesin bir delisi de, soylup alan kişi. Enkilerini Huday biri, ul fakat Huday işi. Dilini saklarga, belki bütün kalağında dil açkışları birbirine. Elbet, üzüm songu vasiyetlerinde etken, kıpıtkallarında, ayımalarında, tatarların deyip, oran salgan. Kitap seyirciler, şiiriyat seyirciler, bugün indi Noxul'da, şu vakitte, şartlıklı da, Роберта Минолина, мы этим именем очень гордимся. Эта презентация оставила неизгладимый след в ваших сердцах, собственно, как и творчество